Musa Jalil, Süyüklüme. Yıllar boyu belki xatın bulmaz. Haber bulmaz minim turumda. Tufrak kumer baskan izlerimni. Ulen üser gitken yolumda. Düşlerine belki kara kiyip kaygı baskan kileşkirirmi. Yıllar yuvar izin yüreğinden. Seni soңғы öpken günümden. Bilem, sina şiksiz ağır bulur, yalıktırır seni bu kötü. Керек төсле булыр күңелеңә ул юк дигән уйны беркетү. Минем өчен бәлки бар нәрсәдән кыйбат булган сөю хисеңнән мәхрүм булып бер көн көтмәгәндә мин чыгармын синең исеңнән. Аңла бәгърем, менә шул вакытта күңелем кимсенер. Шул вакытта үлем җиңсә җиңәр, кайтыр юлым бәлки киселер. Мин моңарчы синең сөю белән көчле булдым сугыш кырында. Синең сөю серле тылсым булып саклап килде йөргән юлымда. Егылсам да җиңәм дигән антым хәтеремдә минем һәр кайчан. Син үзең дә рәхмәт әйтмәссең бит, илгә җиң алып кайтмасам. Көрәш озак, юлы урау булыр. Син көт бәгърем, üzme ümitini. Uttан, судан исән алып кайтыр мәхәббәтең сөйгән егетеңне.